вечер, дорогие друзья! Всем сіз, надеюсь, мы в эфире, надеюсь, слышно нас, видно. Бірәсі кірсе, сұрар, конечно. Көрінеміз ме, жоқ ма? Қадірлі достарыбыз. Сіз Пока қайда? Пока никого. Әлі вақыт жетмегендер. Чуть-чуть ертерек кірдік бүгін. О, бір кіші бар, есемсіз. Вы первый. Шуннан, достар, не хәлләрдә яшәп ятасыз? Рассказывайте, не хәлдәсіз? Не эшләр бетереп ятасыз? 4 человека уже, всем привет! Ура, ура, ура! Біз, как всегда, мен бүтін эфирларына акасы башлайм. Мен сізні, біз сізні сағындық деп, сіз бізді сағындығыз ма деп. Бүгінде шулай сұрайсы келе, біз сізні сағындық, достар. Сіз бізді сағындығыз ма? Нас хорошо видно, хорошо слышно. Дайте, пожалуйста, обратную связь. Весямисіз, привет, привет, привет. Пишут всем привет, привет. Привет, привет, привет. Саулармысыз. Хорошо слышно, хорошо видно, да? Қой сияқлардан сіз. Радик Юсупов, Люба Александрова, Радик Юсупов. О, Люба Александрова. О, татарилар, привет, привет. Ой, как хорошо слышать, как приятно слышать, что сізде біздің сағындығыз, достар. И бізде шушы встречаларын зорығып, күтіп шушы концертларны. Әзірленеміз мәш келіп. Сағындық очень хорошо, дейлер. Очень хорошо, мы тоже сізді сағындық. Бізде сағындық. Как у вас погода, достар? Бүгін Уфада потрясающая погода. Просто вот звонят, что по Уфимскому району лежат нейда, говорит, на речке отдыхают, пикник. Загорает ма? Да, загорают. Нейлер білен, говорит, лежат плетлар алып шыққандар да шулай загорать деп яталар екен, достар. Сізде де шулай загорать тәміз, 16 человек уже. Уху, отлично. Жерлі бұлытлар келеді кете. Шоңадыр елу загорать деп ятқандар. Всяко, сәлем, хорошо, Куандык, Оренбургская область. Привет, Оренбург. Нефтекамский, Роза Кадирова. Роза, привет, достаем, привет. Сіз бейрем білен сізме, достар. Естелікті тазалықты ешерге ұсынды. Нефтекама. Погода нашар дейлер. Погода нашар. Ну, здрасте, Новый год дейм екен. Ну, бізде де бұлытлап тұрайын. Ну, бұлытлап тұрды, но кеше, по-моему, яңғыр жауды. Бүгін жаумады, бүгін погода. Но сегодня просто изумительная погода. Бейрем білен, сізне де, достар, бейрем білен барығызында. Зор рахмет сізге. Рахмет, Зор рахмет. Вот, потихоньку набираемся. Уже ярты зал жиылдық. Тағын ярты зал болса. Бейрем білен. Зор рахмет сізге, достар, сізінде бейремнер білен. Еще чуток, наверное, подождем. Дейсемсіз, хайырлы кишлер, яна Муравленко, сіздің білен. Привет, привет. Нефтекамский, сәлем. Столько нефтекамских у нас сегодня. Нефтекамскілар көп, бұйыл көп. Очень приятно, очень приятно. Знакомые фамилии, знаете, что отрадно, что из эфира в эфир вы с нами аласыз, білебіз, звоните етіп шылтыратып, сұрайлар, язалар, жушылай, шунды иқтибарлы болғанығыз үшін зор рахметлерімізді білдіреміз. Дальше идем. Губкинский. Беремнер білін сізді. Рахмет сізді де. Очень приятно. Сүбірлер. Губкиналар. Очень приятно. Ну что, достар, готовы отжигать бүгін? Біздің білен. Біз қойғыра башладық, бірер күнні шушы жырлар бітір бетінде дейбіз. Ваши предложения, достар, жырлар бітсе, вдруг? Что будем делать? Шырашабыз, жырлашабыз, шунда только шушы. Да, придется офлайн встречи делать инда. Поэтому... Фаюлар отпаяла, таш болса таймас еді деп. Мане, сағынытлар күтті көзігізін бейремнер білен сізге, Рима Папич, бейрем білен сізін тоже. И зор рахмет сізге, достар. Ну что, давайте пока начинать, наверное, ярты зал болды. Маленький ғнадыканың ярты залын тутырдық, уже 2 лайка даже у нас есть. Уже 60 кіші болып кетті. 60 кіші ғал пока. Жырлыбыз мы, дейлер, жырлыбыз, сіз әзір ме, біз әзір, достар? Біз әзір. Шуңа жиылышабыз бит, жырлар үшін. Вот именно, готовы. Ерласағыз, ерлар битмей. Бітмей. Жырласағыз, жырлар бітмей. Дүрісіңген әйткенде, достар, шынапта, жырлар бик көп екен. Бізде бик элекеге старыйғына бір не бар? Красный китап, может, бардыр сізде тоже. Анда всякие ретро жырлар.
отключается вот чуток, я не знаю, в какой момент отключается. Мен айтам, шушы китап белән рәхәтләнеп несколько ретро-эфиров можно будет провести. Сез дә, думаю, против не будете. Бөтенсе дә ретро-җырларны бик яраталар, бик яратып тыңлыйлар да, башкаралар да. Беренче рәттән урыннар алдык. Бүген номер карточки бардыр инде диләр. Достлар, шушы номер карточки белән бит инде уже 3 эфир бит инде шушы сорау бирәләр. Где номер карточки? Мин бит чәчкә таптырам бит инде. Концертка килгәнсез икән чәчкә надо дип. Безгә әйтә башладылар, чәчкәгә акча җибәрик, карта номерын прикреплять итсәгез дип. Вот зависло. Не знаю, в какой момент зависло. Ну так вот, чәчкәгә акча җибәрик, карта номерын прикреплять итсәгез. Бүген наконец-то шушы хатабызны исправлять иттек һәм дуслар, алдан кисәтеп куябыз, әйме? Это не обязаловка. Это не обязаловка. Это для тех, кто просит номер карты для цветов. Номер карты для цветов внизу написано на цветы. Номер карты. Дуслар, яңадан әйтәбез, это теләгегез булса, пожалуйста, теләгегез юк икән, бергәләшеп җырлап утырабыз. Все, окей, сөйләштек? Сөйләштек. Все, вроде сообщений нет. Нас уже больше полузала теперь. Ну все, дуслар, җырлыйбыз, сез әзер? Погнали. Исәнемсез дип башлыймын дуслар җырымны. Сагынып, сарылып кайткач туган җиремне. Ничек җырламый түзимсең күңелем тулганда. Дус ишеләрем туганнар янда булганда. Ничек җырламый түзимсең күңелем тулганда. Дус ишеләрем туганнар исән булганда. Бергә йөрдек, бергә эчтек, чишмә суларламый түзимсең күңелемә тулганда. Дус ишеләрем туганнар янда булганда. Ничек җырламый түзимсең күңелем тулганда. Дус ишеләрем туганнар исән булганда. Дус ишеләрем туганнар янда булганда. Исән булганда. Молодцы, молодцы. О, шешеклер безгә. Да, кайда ул дигән Рим апа. Под видео внизу написано на цветы. По желанию, дип язып куясы булган, аны, конечно, язып куймадым. По желанию, дуслар, кто к нам присоединился, монда карту номерын таптыралар, и без бүген язып куйдык на цветы дип. Это не обязаловка, еще раз говорю. Дальше поехали. Исәннәрбез, Буа районы, Татарстан. Сәлам! Саумысыз, Привет, Татарстан! Здравствуйте всем! Исәнбез, сәлам сезгә, Няганнан. Бәйрәм белән. Сезде дә бәйрәм белән. Себерләр. Люба Александра безгә шишкәләр җибәрә. Рәхмәт, Люба, рәхмәт. Лайки. Земфира Мамедова. Привет, бик матур җырлыйсыз. Җырлагыз әле, пожалуйста, Сайрыйда Сайрый сандугач дигәнне Мөсфирә дигән. Земфира, синең өчен җырлыйбыз. Обязательно. Җырлыйбыз, обязательно. Ну все, лайки, шешкәләр. Идегез, дуслар, аралашайык, сорауларыгыз булса. Сорауларыгызны да бирегез, без пока җырлый торабыз инде. Әйдә, Земфира, синең соравыңны үтим. Сайрыйда сайрый сандугач, үзәкне өзәйинде. Сайрыйда сайрый сандугач, үзәкне өзәйинде. Сагынганнар сабыр була, сагынганнар сабыр була. Сабырлар үзәйинде. Сагынганнар сабыр була. Сабырлар сабыр була. Сабырлар үзәйинде.
Ем жан мен сенің едім сағынған екенімді сарыларға сабырсам да сарыларға сабырсам да сабырлар төзейінді сарыларға сабырсам да сарыларға сабырсам да sabırlar yüreğimde sargayıldı sayrıldıdan sabırlar idi sargayıldı sayrıldıdan sabırlar idi de belki bizden yüreklerde belki bizden yüreklerde sandılar şekilde belki bizden yüreklerine belki bizden yüreklerine sandılar şekilde sandılar şekilde sandılar Молодцы! Как хлопают тут, браво, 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 рахмет сізге де зор рахмет, достар, біздің білен болғаныңыз үшін, все больше, больше. Так, не слышно вас, дегенler. Не слышно? Сейчас слышно? Кушылып жерлим сізге, сабырлар төзейінді. Привет, крайний север присоединяется. Привет! Привет! Қайтам әлі туған яғыма демен жерла әлі достым. Рима пишет. Қайтам әлі туған Қайтам әлі туған яғыма Кімдер онда мені сағынар Сол бойында өсейіп келер Мен қайтмасам күндер өткелер Қайтам әлі туған яғыма Кімдер онда мені сағынар Сол бойында өсейіп келер Мен қайтмасам күндер өткелер Yol boyunda şavlayıp, ayağına şüytalıp, baktırıp koğlu uylarga. Ey makur yeşligir, kuzini kuytarıp, kızlarda garmunda oynarga. Baytam әлі туған яғыma, kimler onda meni sağınar. Сол бойында өсейіп келер, мен қайтмасам күндер өткелер. Қайтам әлі туған яғыма, kimler onda meni sağınar. Сол бойында өсейіп келер, мен қайтмасам күндер өткелер. Сол бойында өсейіп келер, мен қайтмасам күндер өткелер. Мен қайтмасам күндер өткелер. Ремешка, сенің үшін? Так. Вообще сильно зависайте. Дуслар, скажите мне сейчас, пожалуйста, нас слышно, нас видно, нормально все?
что происходит? Скажите. Земфиракайым. Яш көзден яшәріп кетті. Гел шулай яш матур булып калыгыз. Ижади уңышлар сезгә. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт сорайтып. Әйдәгез әле яшел гармоныгызда уйнап күрсәтегез әле дигәннәр. Яшел гармонда. Ох, минем яшел гармонда бар. Өченче гармонны чыгармадым бит мин сезгә. Еще өченчесе бар. Өченчесен чыгарып, берне йырлап җибәрик әле. Дальше идем. Яшел гармон. Сейчас будет яшел гармон. Кайырлы киш кызлар, сәлам Яркейдән. Яркейләр, сагысыз. Мусфирочка. Гүзелюш. Как красиво поете, дигән. Рәхмәт. Спасибо. Нык матур җыр, рәхмәт сезгә, Резеда, город Нижневартовск. Рәхмәт. О, Яркей, сәлам, без Дөмей авылында. Дөрес укымасам гафу итегез. Нормально дигәннәр. Когда поете, отстаете, ди. Плюсовкага җырлыйбыз походу, инде что теперь поделаешь. Дусларыма сәлам, үздерәсез җырлап. Уңышлар сезгә, Асия Шамсиева. Асия Шамсиева. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Родом меня, Веший, Северокупкинский. Так, нормально слышно, нормально видно, нормально, да? Мне ничего не могу поделать с отставанием. Не знаю, почему так происходит. Миним вообще, конечно, трансляция да курне, то, что мы в тумане вообще сидим. Нормально все, четкая картинка? Тоже напишите, пожалуйста. Я... Все, дальше жерлыбз, яшел гармон. Ишетеләме? О, рәхмәт диләр. О, яшел гармон дип язганнар икән. О, яшел гармон, минем яшел гармон, рәхмәт дигәннәр. Так, что писали, что писали? На-на-на-на-на. Ок, все, диләр. Нормально все со связью, да? А вы сможете исполнить песню Әлдербешкә кайтам әле? Конечно, сможем. Без проблем. Безнең яшь чактагы җыр.
Koysuzunda bunlar da diğerler de. Resimde. Soya yılları oğa, soya yılları oğa, dike yarlarga dolu. Ağar idim şul yakalarga, ağar idim şul yakalarga, şişmem onları bular. Paytameli eldirmişken, paytameli şişmege düşemeli, şişmege düşemeli. Aman seni süyen deyip, süyen aman seni deyip, serimde şişemeli, serimde şişemeli. Su şişireti buyna büstek, su şişireti buyna büstek, Sürürke boylarında. Eri su tamşılları dey, eri su tamşılları dey, ağladın sin oylarımda. Paytameli eldirmişken, paytameli şişmege düşemeli, şişmege düşemeli. Aman seni süyem deyip, süyem aman seni deyip, serimde şişemeli, serimde şişemeli, serimde şişemeli, serimde şişemeli. Eldirmişke paytameli. Болды? Қанаға? Так, везде жырлайсыз. Вот, рахмет сізге, я вас люблю. Целуйчики. Добрый вечер, Бик Матур, жырлайсыз. Рахмет сізге. Барысы да әйдет, дейлер. Хорошо, рахмет зор етіп за обратную связь. Рахмет, шәп, сұқлану, вальсын жырлағыз, әлі. Суклану? Сұқлану? Шәп, Бик Матур, мы не... Привет, Пермь деген яздырылды ма екен? Яздырылған, все нормально. Яшіл гармон яңғыры, но шәп, ойнаушысы и жырлаушысы деген. Ол нық звонки гармон, достар, шындағы. Бүгінде жырлай, екі жырлаған ем, уже томағым ауырып бітті. Супер вообще. Ох, спасибо огромное. Исәмісіз Мүсфира апа һәм Гүзәл. Сізге тағын бір қат сәлемнәр. Сізнің ике болған эфирні қарап болмаған еді. Сізнің жырларыңызны яратабыз, барлық ғайләмә тыңлатам. Сізге менің әти Роберт яза. Сізге менің әти Роберт яза. Рахмет. Зор рахмет сізге, зор рахмет. Эфирларның повторлары бар, достар, кімнер білмей. Шулай ук YouTube каналында қарап болам, но қызғанышқа қаршы сұраулар беріп болмайында. Турадан тураға міне сұраулар беріп болам. Фарин дегендер, молодцы. Сегодня очень плохое настроение. Спойте, пожалуйста, какую-нибудь душевную песню на свое усмотрение. Эльза Язга. Почему у самой позитивной нашей зрительницы сегодня плохое настроение? Дело? Что спеть? Давайте заказ. Обязательно на свое усмотрение деген. Токмаклар ярата Эльза. Токмаклар Эльза. Әлі в качестве исключения бүгін походу как ревотлы құянны жырларға придется, что ли? Я не знаю. Настроениесін көтерген. Хоть как-то чтобы было. Ну что, поем? Пока вопросов нет, ничего нет. Потом молдағы болған сұрауларын, если что, можем посмотреть под эфиром, который отправляли. Сен сушесің? Уже не воротам. Где карта секунд? Сейчас объясню. İdeli kimi de tirene de. İdeli dolu,
сагыш микен, nedir duy idilde. İdiller kebek dolalar, şakalarım var ninemde. İdiller kebek dolalar, şakalarım var ninemde. Akan sular duluydu, duluyda tınıp kalar. Akan sular duluydu, duluyda tınıp kalar. Dünya özgermiş şulayda, jingilirek bulup kalar. Dünya özgermiş şulayda, jingilirek bulup kalar. Jingil bulak günelime, idillerge kilemde. Jingil bulak günelime, idillerge kilemde. Şatılıklarım irinlerde, sağışlarım tiremde. Şatılıklarım irinlerde, sağışlarım tiremde. İdiller kebek dolagan, şaklarım var ninemde. İdiller kebek dolagan, şaklarım var ninemde. Sizin de var mı dostlarımız? İdiller kübet dulagan şaklarınız. Бар, всяко бар. Кімде, yok енді. Все мы живые люди, ей достар. Где карта, дейлер? Карта под видео внизу написано на цветы. Кімдер яңағына қошылған, то есть. Кімдер яңағына қошылар. Бұлар оқша таптыра деп отыра көрмейміз, достар. 2 эфир бойы бізден картаның номерін таптырдылар. Біз шушы картаның номерін прикреплять деп қойдық, потому что сізге шешке жіберіге хотим деділер. Біз шушы шешке үшін картаның номерін прикреплять деп қойдық. Надеюсь, дұрыс жазғанмын. Раз говорю. Вот подвисает, но я не понимаю, в какой момент подвисает. Солқын шей, спойте, пожалуйста. Біз шейлерін алай суытып тұрмайғыз шол. Onu bilmeyiz. Аны жырламайбыз, әй қызғанышқа қаршы. Мыстыр апа, Гүзел, сізге өтінішім бар. Ашыттау һәм елға бойында жырлаған жырығызны тыңнап өтесі келе. Зор үтіп рәхмәт, зордан зор сәлем сізге. Алина Гилимзанова деген. Очень приятно. Алина, рәхмәт. Ашыттауны жырлаған ем, конечно, бір эфирда, но можем повторно сделать, потому что у вақыта нық низко болды именно. Нық қиын болды жырлау, не ту тональность взяли, поэтому очень сложно было, поэтому можем это дело исправить. Бик матур жырлайсыз, молодцы. Құлға құл тұтынып деген жырны жырлағыз. Знаешь, такой. Біз жырлайғына жырларға можем. Анды жырлар білеміз. Моя самая любимая песня иділіне еткенерден. Біз де бек бұл жырны аратабыз, достар. Так, дальше. Молодцы, с праздником. Красиво поете. Спасибо большое, достар. Sizde de bayramlar bilen kaderli dostlarımız. Исәмсіз. Менә сезнең жырлар, миңа сезнең жырлар бик ошый, зур рәхмәт дигән. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Безнең белән булганыгыз өчен зур рәхмәт, дуслар. Почти 60 человек уже. Так, икегездә матурлар, шәпский жырлыйсыз дигәннәр. Зур рәхмәт. Минем карт нәнәй мәрхүмә жырлый торган иде җумга җырын. Сможете шул жырны җырларга? Я уже напомню. Не помню җомга жыры. Җомга, шушы җомга ки. Толы бөресе шулдыр инде. Хәзер җырлар без инде беләсез. Ике куплетны хотя бы. Так, хорошо. Котлыйм сезне бүгенгә бәйрәм белән. Зур рәхмәт. Сезне дә. Гармонсыз яши алмыйм. Каждый раз тыңлыйм дигәннәр. Каждый раз Мотор. Без үзебездә көндә җырлыйбыз шушыны. Әйе. Утырып алабыз да көндә җырлыйбыз. Так, вот папе и мужу весело с вами живется, наверное. Очень весело. Еще как весело. Без еще бере жыр өйрәнә башласак, дуслар, кстати, да, анонс чуть-чуть сделаю. Бүген Ир-яңа жыр булачак, шулай. Ир-яңа түгел. Ее, конечно, мама белән Римапа Андреева, маманың подругасы, спели уже эту песню. Кем? Рузилә? Рузилә. Фамилиясын онытық инде. Рузилә исемле бик талантлы ханым, бик матур сүзләр язып биргән. Шушы сүзләрне чак кына үзгәрттек тә һәм мама белән бергә
Шуңа күрә көтөрсез дип ышанабыз. Көтәсезме? А то эфир сайын яңа җыр җырлый башладык без. А папе на самом деле повезло, конечно. Очень весело ему. Без менә әйтәм бит, яңа җыр өйрәнә башласак, мама гармон алып утыра. Берәр нәрсә подбирать итә башласак, мин синтезатор алып утырам. Төнгө ничә дип тормыйбыз, хәзер уже карантин булгач. Вообще рәхәт бит инде. Өстә кеше тормый, астагылар кайтып киттеләр. Әйе. Коридор Рәхәт тоже. монда. Хөррият без яшибез. Әйе. Еще аппаратураларны, ниләрне, колонкаларны куйсак. Классно. Микрофонны только алып. Барыгызны да чакырабыз, колонкаларны куйсак. Концерт бездә. Өйгә кертмәйбез, но балконга чыгарып куябыз. Карантин. Гармонсыз яшәй алмыйм. Ага, так. Сыграйте, пожалуйста, тип йөрәгем. Тип йөрәгем. Так, у нас тут Ошитау. Просили Жумга, просили тип йөрәгем. Сез безгә, если что, напоминайте, дуслар, потому что еще отправила на коньяк. С праздником вас, Тыган! На коньяк отправил перевод. Эльза Рифовна нам отправила наши первые деньги. Мы на цветы просили, она на коньяк отправила. Спасибо большое, дуслар. Бу бик кызык болды, конечно. Зур рәхмәт сезгә. Это, кстати, инициаторы. И есть этой карты. Они все уже с первого эфира. Почему нет номера карты? Дип таптыралар. И менә булды номер карты. Зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Спасибо. Шәп җырларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Афарин, авыл көе дигән җырны җырлагыз. Пожалуйста. Дигәннәр. Нәрсә җырлыйсың башта? Нәрсә җырлыйбыз бу? Долы берсе. Наверное, красиво. Жумга ки, жумга ки, жумга ки, жумга ки, жумга ки, жумга ки, матур ки, үлеген сіңген yüreklerini dertlendire turgan ki, үлеген сіңген yüreklerini dertlendire turgan ki. Bayırlarda sanmalığa şireytip soyra sigen yarım bayırlarda sanmalığa şiruşasın gittiğinde güllerim sanmalığa şiruşasın gittiğinde güllerim senin yoluna varıp ayda her günlük günlerim senin yoluna varıp ayda her günlük günlerim senin yoluna varıp ayda her günlük günlerim sizin yoluna varıp ayda her günlük günlerim. Şuşadır bitinde. Зур рәхмәт. Җомга киенә зур рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт сезгә. Тыңлаганыгыз Тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Шәп җырлар. Афарин, авыл көе дигән җырны әйттем. Пожалуйста, сыграйте тип йөрәгем. Минем исемемне укымадыгыз менә, Мөнира апа. Мөнира апа, кайда яздың исемез? Дуслар, менә миңа әйтәләр ул. Минекен укымадың дип тотыналар. Мин бит виш күреп бетерергә дә мөмкинчелек юктыр инде ул Юк, монда. может, монда кермәгәннәр дә бар бит. Может, мин либо күрми калам, Вот, либо күренми кала ул каким-то образом. Ну, виш күреп бетерә алмыйм инде, гафу итегез. Если что, дублируйте яма сообщение, если очень важное сообщение. Вот. Хорошо. Дуслар, рәхмәт Җомакина, бик матур җырлыйсыз. Эльза яза. Мусфира, ваша заветная мечта детства избылась ли она? Заветный не мечта. Нинди булды икән минем мечтам? Мечталарым минем күп булды, Эльза. Но барсы да сбылась. Әйе, Ну, который вроде бы и мечтал, и вроде бы все сбылось. сбылась, әйе. Барысы да сбылась. Спасибо за Да, вопрос. честно. Тип йөрәгемне просят. Беләсеңме син аны? Не помню. Yok. Без икенчесенә калдырабыз, икенче эфирга калдырабыз. Моны Әйе, давай. Безгә дә бик ошый, но как-то барып җитеп калмый ул тип йөрәгемә. Бик матур җыр. Ай, Ошытылмы? Йырлыйсыңмы? Әйдә пока икенче берәүне киң җырлый торсын. Хәзер мен әзер.
Я налью воду, ладно, с- Қойсы сон жырларда. Желкенler. Деп айтсы сонда. Совершенно. Bayıttım ısı yaşırım, eğlenip yanarıma. Sayıra elle lezzet verir, yüreğime canıma. Sıyışırım suyra eli soyra, sığındırıp direktir. Yüreğimde bir ipile soyra, yuvat benim yalan yürekler. Sıyışırım suyra eli soyra, sığındırıp direktir. Yüreğimde bir ipile soyra, yuvat benim yalan yürekler. Tanımadım yüreğim, yüreğimi tutmanda. Olmanın varlıklarım, yürek yollar uzakta. Sıyışırım suyra eli soyra, sığındırıp direkler. Yüreğimde bir ipile soyra, yuvat benim yollar yürekler. Sıyışırım suyra eli soyra, sığındırıp direkler. Yüreğimde bir ipile soyra, yuvat benim yollar yürekler. Bayıttım nasıl yaşırım, eğlenip yanarıma. Sayıra elle lezzet verir, yıldırıp direkler. Yüreğimde bir ipilep soyra, yuvat benim yoldan yürekler. Sıyışırım soyra eli soyra, sığındırıp direkler. Yüreğimde bir ipilep soyra, yuvat benim yoldan yürekler. Yüreğimde bir ipilep soyra, yuvat benim yoldan yürekler. Yuvat benim yoldan yürekler. Сколько тут понаписали, да. Так, Римочка, как-нибудь тебя надо телепортировать к ним втроем. Очень круто было бы, дегенler. Обязательно как-нибудь телепортируем. Сәлем sizге Италиядан. Здравствуйте. İtalyalar, sağlar Берем mısınız? белән сезне дигәннәр. Рәхмәт, сез неде? Рәхмәт. Без беренче эфирда ук әйткән Италиядан булырга тиешләргә. Очень приятно, очень приятно. У нас тут прям международный уже. Нәфкать жыра дигәннәр. Нәфкать жыра. Что за нәфкать? Уфага кайткач отпуск бирсәләр, Алла бирсә, бу политика вирусы беткәч күрешербез, Аллаһ бирсә дигәннәр. Алла бирсә күрешербез, дуслар. Тип йөрәгемне мин беләм. Тип йөрәгемне мин белән Марсель Дәүләтшин. Әйтәм, Марсель, мин җырлыйм сине менә. Очраттым мин сине дигән җырыгызны җырлагыз әле, пожалуйста. Мин дә беләм тип йөрәгемне дигән иң матур чәчкәләргә җибәрдем дигәннәр. Кая укыйк әле, дуслар. Перевод Рима Акрамовна. Зур рәхмәт сезгә, зур рәхмәт. Бүген, дуслар, тут сборы на цветы идут. Это не обязаловка, еще раз говорю, если кто-то у нас тут присоединился. Дальше идем. Иң матур чәчкәләр. Зур рәхмәт, Римапа. Рәхмәт. На правах первого конкурсанта на 6 мая прошу поздравить маму с днем рождения. На 6 мая прошу поздравить с днем рождения. Илза, Син әзерсеңме? Поздравить итәргә мамасын. Хәзермени? Юк, хәзер түгел инде, 6-го. День рождениесе. Без әзерлибез. Видеоматериал обязательно выйдет на ютубе. Обязательно. Но хәзер можем спеть что-нибудь даже.
Так, Мусфира апа, рахмет сізге. Сіз бүгін бигерәк матур прическағызны үзгәрткәнсез бугай. Төсі матур. Аксубайдан кайнар сәлам дигәндәр. Мин һәр вакыт шулай. Зависло. Видно? Непонятно. Все, ладно, миңа да прическама берәр комплимент әйтегез дә инде, тынычланайым да, а то теге эфирда язып куйганнар прическаң, нәрсә сельский дигәннәрме, сельский прическа. Бүгенгесе хоть мен әйтәм, сельский булмыйм инде, дидем инде. Бүген городскойрак булайм, что ли, кисточка тагып чыктым менә. Әйтмәсләр микән бигрәк матур прическаң. Һаман маманы мактыйлар монда. Так, ладно, идем дальше. Кешене мактыйлар инде, яшьләр булай да Мен дә матур. 80 яшькә җитәмен дип. Так, все, зур рәхмәт. Спасибо за комплименты. Спасибо. Шунда тизіне үзәртеп чыкты. Кызлар, әйдәгез әле җырлыйк. Мин әйткән җырны җырым булса, сиңа җырым булсын сиңа күчтәнәш. Кем әле инсаф җырлый, по-моему. Җырым булсын сиңа күчтәнәш. Туган көн турында, по-моему. Кайнардан әллә нәмәкә сорадым. Әйе, шул. Самысыз кызлар, сәлам күп итеп, Ләйсәнчуктан, Әхмәдиянова. Ләйсәнчук, сәбәтләр. Көчкә таптым, ничек язырга кызларым, дусларым. Бүген минем әниемнең абыйсының туган көне котлап берәр сезнең яраткан җырыгызны җырламассыз микән дигәннәр. Обязательно җырлыйбыз. Обязательно туган көннәрегез белән. Безне тыңлыйлармы алар? Тыңласалар Исемнәр исемнәрен языгыз, Ләйсән. Әйтеп булмый бит, әниемнең Ләйсәннең абысының дип булмый. Биш туган апасының күршесенең туган Исеме кирәк, Ләйсән, исеме кирәк. Давайте исемнәр языгыз. Североуральскидан сәлам, авылдаш Мусфира, шул кадәр матурсыз, Залия Валеева. Рәхмәт, Залия, рәхмәт. Типирәгем можете спеть? Типирәгем, дуслар, киләсе эфирга яма, без обязательно киләсенә калдырабыз. Юратабыз, менә Марсель әйткән иде, мин җырлыйм. Әйе, бей, җырламый тора бит әле что-то пока. Җырламыйлар. Ишетмибез сезне. Дальше, синең прическа экранга эләкми, камерагызны әзрәк төшерегез әле дигәндә. В смысле, не? Монолог утырайбыз, что ли? А чё, не видно, что ли? Мен тырмашып монда прическа эшләдем. Күрдеңме ха? Что дальше идем? Так. Тип йөрәгем, все. Вәгъдә бирәбез, дуслар, киләсе эфирга обязательно споем, яме? Конечно, Алла. Сөйләштек. Көтәбез сезне киләсе эфирда. Бер генә минут. Так, кызың бик матур, наконец-то. Ой, Аллам, зур рәхмәт сезгә. Атом, маманы комплименты говорят, поэтому побольше сөйләгез, яме? Без яратабыз. Красавицы, артисты, у меня 15 мая день рождения, спойте, пожалуйста, свою любимую песню. Марселя Уяза. И апкаем сингл матурсың, и матур кешегә любой прическа килешә. Әйтмәдә инде мен там капшык киеп чыксам да бүген нормально була дигән. Яра, капшык кимәдем инде. Бүген вот такой бездә модный сельский булмаган. Син первоклашка кебек дигәннәр. Городской булайым дидем инде. Сельский диләр бит аты. Рима апа класс ставит. Филия Садыкова, Италиядан. Гүзәл, үзеңнең яңа җырыңны җырла әле, гүзәл кейем, прическаң да матурлык матурсың. Рәхмәт. Җырламыйча да булмый инде. Хәзер җырламыйча булмый инде. Вашы яңа җырны әйтәсез микән? Менә элгесен. Менә яңа җыр, дуслар. Прям практически ремейк. Хәзер Кебезнекен, да, давай. Кемне? Лия Садыкова. Италиядан. Не, может, ты үзеңнекен җырламыйсың дигәсен. Юк, давай икебезнекен җырлыйбыз. Дуслар, премьера. Бүген впервые звучит эта песня. Ул җыр YouTube каналында бар маманың, но ләкин әзрәк кенә үзгәртелгән. Без аны әни белән кызның дуэты итеп эшләргә булдык. Әзрәк үзгәрттек авторның ризалыгы буенча. Көе минеке, сүзләре, менә фамилиясын унутабыз да куябыз инде, Разилә ханымныкы. Гатауллина. Разилә Гатауллина сүзләре, Гүзәл Галямова көе, бик матур җыр. Безгә ошады инде, белмим. Безгә как всегда битмәй бирүшең инде. Ну, дуслар, кабул итерсез, алырсыз дип ышанабыз, отзывларыгызны көтеп калабыз. Мұңнарыңа әни оралыншы, гармоныңны әйдә алалы. Йөрәк кылларыңны тибрәтеп, күңелемә моңнар салалы. Уйна әле әни, гармоныңны
тыңлыймшы, синең моңың миңа кушылсын. Бергәләшеп икәү синең моңың миңа кушылсын. Бергәләшеп икәү җырлыйкшы. Жырлыйгали кызым синең белән, күзебезне алмай күзләрдән. Мин бит сине моңа күмәр өчен, сорап алдым зәңгәр күкләрдән. Җырла әле сөю җырларыңны, рәхәтләнеп сине тыңлыймчы, синең моңың миңа кушылсын. Бергәләшеп кызым җырлыйкшы, җырла әле сөю җырларыңны, рәхәтләнеп сине тыңлыймчы, синең моңың миңа кушылсын. Бергәләшеп икәү җырлыйкшы, синең моңың миңа кушылсын. Бергәләшеп икәү җырлыйкшы, бергәләшеп икәү җырлыйкшы. Менә дуслар, премьера булды дип әйтсәк тә була. Сезнең фикерләрегезне ишетәсе килә. Җыр ничек сезгә ошадымы, ошамадымы дим микән? Прическаны уже обсудили бит инде, все. И кызлар, зур рәхмәт. Рәхмәт зур итеп, Радис абый Октябрьский шәһәрендә тора. Мин яздырып алам хәзер, оннан җибәрәм. Сез бүген аеруча матурсыз дигәннәр. Менә мактатсаң мактайлар икән ул. Рәхмәт, Үзәл мик матур җырлыйсың, умница, рәхмәт сезгә зур итеп. Мин язганны укымадыгыз диләр. Чубур. Так. Ага, дальше. Что там дальше? Так, сейчас потеряется что-то у меня. Я просила, чтобы вы спели на мой день рождения. Молодцы, шундай матур җырлыйсыз. Берәр туган көнгә давай җырлар җырлыйк, может быть. У нас тут много именинников, оказывается, было, да? Гомер үтә димә. Именинниклар, шуңа күрә бөтенегезне бергәләп котлыйбыз, наверное. Кызлар, мин бөтен җиргезне яратам. Нормально? Барыгызны да котлыйбыз, дуслар. Исәнлектә, саулыкта яшәргә ясын, бергә яшәргә. Барлык хыялларыгыз тормышка ашсыннар, бәхетле булыгыз, яраткан кешеләрегез яныгызда булсыннар. Бөтен барлык яныгызда булган кешеләр, яраткан кешеләрегез булсыннар. Гомер үтә димә, бер дә башың имә, сөюләрем калды еңмәсен. Без әле дә бергә, без әле дә матур, тик кайгылар гына килмәсен. Без әле дә бергә, без әле дә матур, тик кайгылар гына килмәсен. Яфракларның шавы, үткән гомер шавы, хәтерләтә чәчәк язлары. Безнең хисләрдә бит гел яңарып тора, онытмайыз яшьлек елларын. Безнең хисләрдә бит гел яңарып тора, unutmayız yaşlık yıllarını, unutmayız yaşlık yıllarını. Туган көннәрегез котлы булсын, дуслар. Так, дальше идем. Молодцы, шундый матур җырлыйсыз дигәннәр. Лайки ставят. Эх, әлдә сез изолироваться итәргә бар. Әллә Барселона яза. Әллә сездә изолироваться итәргә барырга инде күңелле дигән. Бездә вообще күңелле. Так. Кил әле, Марсель апкаем, кил әле. Безгә кушылып җырларсың, бәлки. Без монда хәзер бөтен гаиләбез белән туры эфирга чыга башласак, дуслар, монда вообще будет
Так, очень здорово, молодцы. Песню Умурзая можно исполнить, дегендер? Кстати, песня Умурзая. Босқатыла. Зависла міне. Ой, матурым, ничек ұста матур жырлайсыз, қойларда яшірініп яттығыз дегенлер. Біз шушында енді міне яшірініп яттық. Привет из Татарстана. Отлично дегенлер. Привет, Татарстан. Очень приятно, что вы с нами. Молодцы. Бик матур жырлайсыз. Бүгін Люция апа білен Адис жизнейімнің туған күннері. Апам біздің янда эфирда утыра. Оларны құтлап, батур бір жырны жырлай әлі достым. Деген Рим апа yazған. Адис белән Люцияны Әй, жырласың біресі? Мұна жырлады. Нәрсе деп жырларға, Нәрсеге deyip жырларға екен. Сен пока думай, ладно? Вот сіз бізге икілете бейрем ясадыңыз. Эфирні вақытында бек жайлы болған. Біз прям специально подбирали, достар. Бүтін су шашлыққа шыға алмай бүгін. Шоңа көре бүгін бейремні бірге өткеріге болдық. Привет, отлично, отлично, пишут нам. Хорошо, спасибо. Қызлар, мен сіздің бүтін жырларыңызды яратам дегендер. Зор рахмет сізге. Люциелерге зор сәлем передайте. Эльза пишет. Манда тут общаются между собой, оказывается, уже. Что, мам выбрала? Yok. Bir нәрсе бар. Люция сізге бағышлайбыз. Сібірден сізге күндері. Қанғана сезідірмеші ешіліп өмірім өтер. Күнелер кешті ортайып нұмандан едір кетер. Ортаяманайсың ерек маңғайлар сырланса да, өтті ешілік юлерлік жырларда жырланса да. Ортаяманайсың ерек маңғайлар сырланса да, өтті ешілік юлерлік жырларда жырланса да. Мөхәббәт яшәрдә ортаяманайсың йөрәк маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек юләрлек дип җырларда җырланса да. Ортаяманайсың йөрәк маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек юләрлек дип җырларда җырланса да. Жырланса да. Бәхетле болағыз, тегіз ғұмыр итегіз Люция. Той күндері, туған күн түгіл деген, мен туған күн деп оқығанмын, походу, дела. Туған күн Деп оқыған болғанмын. Так. Дим бойлары сары шешке жырламассыз ма? Рәхмәт. Татарстан дусларыма бүләк болып яңғырасын иде дегенler. Дим бойлары. сары шешке. Су бойындай жырлағанны сұрағаннар ипамай. Ну, Гүзель, тем ты себя видишь через 5 лет. Я вижу себя стабильно психологически здоровую, как психолог говорю. Вижу рядом с собой ответственного, верного, любящего и любимого супруга. Вижу деток и вижу ту профессию, которая будет мне по душе на тот момент. Сейчас мында уже сұраулар бергендер, и тағын бір видео астында жазып қойған болғандар. Гүзел, сіз кім болып ішлейсіз дегендер. Гүзел, сен қойда ішлейсің? Я по профессии, достар, актриса театра и кино. Но в театр я не пошла. Я сейчас работаю ведущие мероприятий, официальные какие-то административные вещи веду и веду кішілерінің знаменательные даты. Тойлар, юбилейлар, банкетлар, түрлі мәжлислерін алып барам. Һәм шулай ук һөнәрләр на самом деле кубл. Каждый человек по-своему, у каждого человека очень много талантов. Именно изоляцияға рәхмәт зур итеп, менә шул хәтлем талантларыбызны ачты улай ме күп итеп. На самом деле, мен менә ручные работы начала делать, украшения всякие. Потом я пишу песни.
Әлі теге эфирні кім қораған, внимательно етіп қораған болсағыз, теге эфирда премьера была моей песни тоже. Хәзер шушы песня в работе, Алмаз Юнусов аранжировка эшлей, тизден чыгачак, контакт шилтерінде, наверное, Инстаграм, в том эфире. Вот. Зор рәхмәт сезгә сорауларыгызга. Мында. Эшемдә ушаттым как будто бер. Бер җырны җырлагыз әле, кайтамын дидең җырын. Име мин бик шат булыр идем. Кайтамын дейдім, қойта алмадым. Білмеймін, просто кайтамын дидең җырын. Их, оңлашылмай чуток. Вам пора свою студию завести уже. Ну, ала берса, мало ли, вдруг. Энергетика отличная, дегенер. Спасибо большое. Сарман вальса можно использовать. Сарман вальса. Шумол. Вы очень красивые. Спасибо большое, спасибо. Спасибо, настроение подняли. Деген. Браво, бик матуржар. Дусларым, июньда юбилейім. Так. Сізні шақырсам келесізме менің юбилейға северға дегеннер? Икілеті деген güzel, икілеті. Қағын ойларбыз. Миллион келербіз. Но ойлашырбыз. Рәхмәт зор итеп сезгә. Сарман вальсы дигәннәр. Сарман вальсы беләсеңме? Нет, шушин сармен булып кайлары. Шул микән улса. Ошыта уны сораганнары. Мен монда бүген җырламыйм, что ли? Дед Морозның патры юк, что ли? Рәхмәт зор итеп, барыгызга да уңышлар сезгә. Бик матур җырлыйсыз, зор рәхмәт сезгә. Ошыта уны сораганнары, кашандыр давным-давно. Aşık karşı aldım, sızılıp tağına rakkanım. Güngeli yılı yüzüle üzek, dalamasın kanatlarım. Güngeli yılı yüzüle üzek, dalamasın şişip şakıma taşaslarından bir yudum su gider idi sağlığım şakalarından bir yudum su gider idi sağlığım şakalarından. Başı dağ başlarına isterlikle yazasım var şu dağının taşlarında isterlikle yazasım var şu dağının taşlarında. Başlarında Меня вообще тянет, конечно, такие медленные матуритып жырларга. Матуритып жырларга деп айткан, матуритып. Матур гына экрен матур жырларга. Поэтому тагын бир жыр бар, конечно, бүгүнкө. Ну, чуток подождем, хазыр. Так, дальше идем.
Сарман вальсы такие говорят, но такие он мало, что за сарман вальсы. Объясните мне, пожалуйста, бір-екі сөзін yazыңыз хотя. Сферушка, Гузель, Сергеевкадан сәлем берем, білен сөзіне, Гүлсина. Гульсина, привет. Молодцы, Сергей, девочки. Привет, Всегда привет. улыбчивые, позитивное настроение всем подняли. Очень мы рады, Дуслар. С праздником вас. Это на самом деле очень приятно. Оны толды деген. Міне шулай былай, ауылдашларны көрсең шулай былай енді ол дәлеке. Рахмет, зор рахмет. Урсалтау. Урсалтауда. Ай, эх, ана... Куплетный, знаешь, да? Эй, Урсалтауда қарлар яуған жылын, Эй, барам а енді куплет? көз алдымен. Следующий эфир, Яна. Мен яратамын жерін, но куплетін білмеймін. И все вместе. Бірігінен имутқа барсың да ұмытта, келелі, келелі яныма. Бірігінен имутқа барсың да ұмытта, келелі, келелі яныма. Yağmurlu qarasın, quyoshday qarasın, sağışdan erdigan canıma. Yağmurlu qarasın, quyoshday qarasın, sağışdan erdigan canıma. Tiksine izlimin, tiksine yoksanam, bütünley yuvatsam işlerimi. Tiksine izlimin, tiksine yoksanam, bütünley yuvatsam işlerimi. Boylarda yürümedim, simatim görmedim, gelisina talpında hislerim. Boylarda yürümedim, simatim görmedim, gelisina talpında hislerim. Sen benim şatlığım, durmuşum ayağım, durmuşum ayağım, yıldızsın könülüm türünde. Bir zulap koysam da, koyşanda, uğranım yüreğim türünde. Bir zulap koysam da, koyşanda, uğranım yüreğim türünde. Hey hey hey, hey hey hey, hey hey hey. Git sumulap koysam da, koyşanda, uğranım yüreğim türünde. Git sumulap koysam da, koyşanda, uğranım yüreğim türünde. Uğranım yüreğim türünde. Biraz iyisiniz mi? Эй, шушы жырны неше күн вспоминала ходил. Мен там бір матур жыр бар, ол ретро жыр. Мама айтты, ну что за жыр ол деймін. Ну не знаю, мен там жырлап та көрсетті. Мынау ма? Yok. Мынау ма? Yok. Мынау ма? Yok. Ну и не могу вспомнить и все. Ну мен там нық матур ол, нық матур. Потом шушы знаменитый красный китап. Битенгейм, который ретро жырлар. Кіріп кеттім хаметім табам шошында. И прям страницу открываю шушы жыр. Ну вообще красивая же песня. Скажите же, очень красивая. Ну, бұл битеңді әлекегілер, Ну. біз өскен чақта. Ну, матур. жыр. Эй, бекерек хатыр. Шул хатын матур жырлар язалар.
Так, здорово, Эльза пишет, здорово, сколько знакомых на вашем сайте встретила, как будто в Башкортостане побывала. Чувствуйте себя как дома. Метрюшкелер, пожалуйста. Метрюшке, по-моему, прошлый эфир допели. Конечно. Можно вместо метрюшке кое-что другое спеть? Можно, ребят, кенди? Дальше. Молодец, бигрек, матур, жирлатан, рахмет, койсы жирный. Вот, матур, улип, яратам, шушы жирны, браво. Гүзел, яңа жырың, мөхәббәт турында үткән эфирда жырлаган идең, үзәкләрне өздереп дигәннәр. Ой, да серьезно? Просили, по ходу дела. Теге эфирдан соң. Вот әйттем бит мен сиңа шуны. Ярый инде. Иде? Жырлыйм микән инде? Жырлайды. Нәрегенем. Күкрәгемдә яныган утны тик үзем генә беләм. Белемә үтеп кердең назлы карашың белән, назлы карашың белән. Бер генә төшләрдә сине күрәм. Утларга салмай яратсаң чирегәм. Бер генә төшләрдә сине күрәм. Утларга салмай яратсаң чирегәм. Мұңымда сені жырымда сен итті йөрәгім. Төшләремә зинһар кермә, түнемдә кирәк күзең. Ягымлы назлы сүзең, бер генә төшләрдә сине күрәм. Утларга салмай яратсаң чирегәм. Бер генә төшләрдә сине күрәм. Утларга салмай яратсаң чирегәм. Утларга салмай синең яныңа киләм. Яратсаң Спасибо, мне так приятно для Италии петь. Башкаручысы кебек дигәннәр. Беріп мәтір жырладым. Келеуі бір болот жырым білесіз. Тұрмыш битулы бір қарасың, еламайып күлген кебек. Икенші яқтан қарасың, шәмінері сөнген кебек. Киле яуа, иелешкен бір бұлық. Ұшар қанатыларым болсаң, тұрмас едім бір енук. Киле яуа, иелешкен бір бұлық. Ұшар қанатыларым болсаң, тұрмас едім бір енук. Gülü bulsam seriden, jili bulsam seriden. Olmadılar bollarına yüzülüp düşeriden. Kile yavar, iyeleşken bir balık. Işar kanatlarım bulsam tanımaz idim birinin o. Kile yavar, iyeleşken bir balık.
Ошчары қанаттыларым болсын, тұрмас едім беремін. Ошчары қанаттыларым болсын, тұрмас едім беремін. Тұрмас едім беремін. Міне сізге келеу, болды бұл. Дальше идем. Қыздар молодцы. Бір ойдан сізге, сізні берем білен Разина Хатмулина яза. Знаешь? Бір ойлар сәлем сізге. Беремнер білен сізні де зор етіп рахмет, достар. Классно, да, то, что в праздничный день вместе с вами. Матур жер Афарин. Бірінші тапқыр шулай концертін қуарым, татар концерт. Уж кетмәлі матур деген. Мен амында комплимент сөйлейлерін. И рахмет, достар. Очень приятно, очень вдохновляет, очень окрыляет. Зор рахмет сізге. Қуат-қуаттыңына сақтадылар. Міне қауыла бірсе яздырамында. Прям қуат-қуаттыңнарсыз. Рахмет гүзелкем, не тут Италия пишет. Бәхетлігіне бол. Зор рахмет сізге, зор рахмет сізге. Очень красивую поэзию. Так. Алдағы концертларыңызда иптәшім гіл вақтыға туры келді. Әлі бүгін янымда отыра. Сіздің жерларыңызны ишетіп, тында алмай қарап отыра. Иптәшіңізге бізді қарағаш. Сәлем, бізге очень приятно. Қызлар оқышлар сізге. Бірінші бейремлері білен, бірінші май бейремі білен. Меңа кеуге шықмайсың ма олай? Ол үші болды? Әйе, мында каждый эфир менің мында. Мен, конечно, сегодня хотела кастинг устраивать, Мен сізгені. Әйе. Мен айтам, келесі эфирда мамасыз өткерем кастинг. WhatsApp номерларын яза башлағаннар прошлый эфирда. Мында кеуге де шығырға предлагаю тоже. Шустро, однако ж. Оценим вас, Алмаз. Дальше. Менің коллегам... Әйді, сөйлеймін де әзірек. Сөйлеймін де. Әнвар Нұрғалиевның репертуарында «Соң дейсің мекен» деген жері бар. Оны беке оратып тыңдайлар олаймы. Бүтініңіз де білесіздер енді. Шушы жерінің күйін менің коллегам, бірге әшлейбіз біз аның Улай Мирзалиев язды. Шушы жеріне беке оратып башқарабыз, тоже әйдегіз бірге әшіп жерлерді. Үтсе де yıllar düzülüp sapka Yürek kamında seni yarata Atlarda yürümi haberin kilmi İki arada tren var yata İki arada tren var yata Yürek kamında seni yarata İki arada tren var yata Yürek kamında seni yaratan Nesindir bu bitmin tüge Sindeki seni sağınam şulay İkinci yarın sina din tüge İkinci yarın sina din tüge Tüge nesindir bu bitmin tüge İkinci yarın sina din tüge Ükenesindir, ol bitmin tüge. Jır belet sina, selamlar yollayım. Tanıysın miken, Uylanmay kalgan bir günümde yok. Sın deysin miken, Uylanmay kalgan bir günümde yok. Sın deysin miken, Jır bilen sina selamlar yollayım. Tanıysın miken, sın deysin miken. Так, все, окей, шықты уже мында мына оқыдық. Вы юбилей проводите вместе или врозь? Ильза пишет мында. Самые крутые вопросы Ильза, да, не было. Вы юбилей проводите вместе или врозь? Мында много вопросов, поэтому по одному буду отвечать. Мы проводим и вместе, и врозь. Мы можем и вместе работать,
И могу отдельно с другим диджеем тоже работать. Если у вас аппаратура есть, полностью музыкальное оборудование, над этим мы постарались, все как положено. Каким образом вас можно заказать? Ну, любая соцсеть, мы в доступе, дуслар, кругом, везде. Юрге ярамай, карантин. Юрий Ромай, конечно, но Алла Берса, когда у нас все это закончится, так тут писали, политика закончится, Алла Берса, будем разыгрывать такой подарок. В общем, тоже вопрос какой-нибудь прикольный придумаем. И тот, кто ответит на вопрос, мама, то есть, мама приедет на ваш праздник спеть и, ну, поздравить вас и спеть песню. В общем, это, конечно, ну, тут, конечно, немного накладно получается, поэтому у нас будет также онлайн поздравление. Вот, Алла Берса, карантин нарбиткеш, мене шушунды, классные подарки у нас будут. Алла Берса. Хорошо, у вас свой репертуар или по желанию клиента? У нас и свой репертуар, и как видите, у нас прям нон-стопом уже все происходит. Заказали, спели. Главное, чтобы мы знали эту песню. А так, в принципе, ну, до заказа, до праздника я, естественно, обговариваю все это, весь этот репертуар я обговариваю, что хотят услышать, что желательно ставить, что вы не хотят слышать. Это все, конечно же, обговаривается. Спасибо за вопросы. Мені пояза. Хайырлы кичисем сіз дус кызларымыз Фирушка һәм Гүзелечка. Бәйрәм белән сезне һәм гаиләгезне. Бик шатланып рәхмәтледә булыр идем. Миңа берәр җыр җырласагыз дигән Мөнирә апа. Сиңа Мөнирә җырлыйбыз инде, җырламыйча булмай. Кырмыскалы ягына җибәрәбезме бу җырны? Әйе, кырмыскалы ягына. Кайсы җырны? Не шушы җырны? Мөнирәгә. Башлыйбыз любойны. Любойна. Җиткерәбез сәламнәребезне.
Мөнирәгә җибәрдек, кырмыскалыга, дускайым сиңа. 1,5 часа в эфире уже. Иптәшләр. Бите шулай булды. Әйе. Җырмың белән Шулай инде сизелмәде ул, үтеп әйе. китә. Так. Хәзер. Допустим, там что-то тут. Эй, мактылар сынаш. Стас Михайлов җырлары куштылар. Ә? Стас Михайлов җырлары. Бей җырлыйк. Стасын. Хәлләрен сорамагыз. Әлләремне Зәймә Басрай. Яшьлек чактагы бер хатирә искә төште дисәм Мәмсфирә. Төнге сменадан кайтканда автобуста кычкырып җырлап кайта идек. Күмәк була идек. Шул яшь чакны искә алып үзегез яраткан җырны башкарыгыз дигән. Ой, Розыкаем, дөп-дөрес. Третий сменадан чыгадырыйк. Автобуста үзебез генә, ул җырлап кайткан чаклар бик күп була торганы, Роза, дөрес. Дөп-дөрес. Хәзер мин шушы Роза сиңа җибәрәм шушы җырымны. Кайтыйк, дустым, яшь чакларга. Кайтыйк, дустым, яшь чакларга. Яшьлегемә бик еш кайтам, шырнап кулларыма. Иркем белән бергә үтәм, мәхәббәт елларында. Кайтыйк, дустым, яшь чакларга, бер кайтып килгәле. Моңга салып үткәннәрне, яшьлеккә күндергәле. Кайтыйк, дустым, яшь чакларга, бер кайтып килгәле. Моңга салып үткәннәрне, яшьлеккә күндергәле. Яшьлегемә бик еш кайтам, анда безне көтәләр. Онытылмас мәхәббәтем, нурга күмеп саф хисләр. Кайтыйк, дустым, яшь чакларга, бер кайтып килгәле. Моңга салып үткәннәрне, яшьлеккә күндергәле. Кайтыйк, дустым, яшь чакларга, бер кайтып килгәле. Моңга салып үткәннәрне, яшьлеккә тулган, яшьлеккә тулган. Сиңа җибәрдем, Роза. Искә генә аласы калды хәзерге яшьлекләрне, булганнарны, эшләгән чакларны бергә. Рәхмәт соравыңа, Роза, рәхмәт итеп. Мына в беседе вообще жара, оказывается. Прическа супер, а фигуру не видели полностью дегеннәр. Сиңа белән. Белмим кемгә язалар, да сиңадыр, миңадыр. Миңадыр? Всяко сиңа. Монда жыр тыңларга килмей башладылар ахырсы уже. Эльза пишет, сегодня мультяшный эфир. Картинка сильно отстает от песни, народу много, наверное, пора Инстаграм подключать деген. Ну, походу, да. Карту подключили. Хазер, походу, придется следующий эфир и Инстаграм параллельно вести. Фигуру чью просит показать дегендер. Папшык не одевай деген. Ну, минекендер инде гүзәллекне сорамыйлардыр. Меня папшык не одевать. Матур кешегә бөтенләй бер килешә диделәр. Минем абыем әйтте. Ничего не знаю. Так. Рәхмәт, напоследок давайте гармон аламин кулыма. Рәхмәт, зур итеп шундый матур концерт өчен киттек отмечать праздник. Давайте, тәмле итеп шашлыкларыгызны ашагыз. Кемдә шашлыклар, в основном сегодня шашлыки делают. Ну, сырапа, сез самоучка или укыдыгызмы? Юк, самоучка мен, самоучка. Минем хобби гына. Та карамады. Укып та карамады. Та карамады вообще даже. Яра кыз укыган бит Одним җиткәнемдә глазом даже. Мин укымадым, я не музыкант. Ну, не музыкант, но тебе укып чыктың бит, минем кебек. Әйе. Не түгел. Повар деген. Хәзер мин Риманың җырын башкарып итәм. Давай. Хәлләреңне сорамагыз, бу Давай. җырымны Себер якларында яшәүче дустым Римага җибәрәм. Хәлләремне сорамагыз, елларым
yıllarını sanamaz. Küttürdeyip yaşimeli, yaşımını sıramaz. Ömür gezime gitsem de ortaya dilimi yürek. Hallerimde anlay algan dostlar bula bitsire. Ömür gezime gitsem de ortaya dilimi yürek. Hallerimde anlay algan dostlar bula bitsire. Belen yürüsek umulur yıllarımız. Bir kuruşu bir ömürle yıldızsız can erinde. Bir yaşamın kadrini bildik ömürler bu tek gider. Hallerimden sıramaz, yıllarını sanamaz. Küttürdeyip yaşimeli, yaşımını sıramaz. Jırla busta minim ömür, sizning bilen bir gelip. Kalbilerge dileseniz, yürüyüzle kilgeler. Jırla busta minim ömür, sizning bilen bir gelip. Kalbilerge dileseniz, yürüyüzle kilgeler. Primoy kırğa. Kalbilerge dileseniz, yürüyüzle kilgeler. Sibir yaklarına jiberdim. Эфирді жеңіл алып барасыз, молодцы дегендер. Сіздің білен жеңіл енді болдысылар. Молодцы концерті қышап. Біздер апам, рахмет сізге. Мен қазір гел сізні тыңлайым. Сіздің жырларыны тыңлағанда бірде жыламасқа тырышам. Жыламасқа тырышам. Мен сізні бекте хүрмет етем деген Гүлшат Ерулина. Рахмет. Жыларға керек ми? Жыламағыз, вы что? Тыңларға ғына. Керек ми жылар? Так душевно поешь? Так душевно поешь, мы сегодня. Эльза пишет: друзья, кто они? А что они для вас значат? Что для тебя значит друзья? Друг. Какой должен быть друг? Жақсы болырға дейш. Все. На этом все. Друг жақсы болырға дейш. Мне кажется... Друг, наверное, он просто должен принимать тебя такой, какой ты есть. Критики, в принципе, у нас полным-полно. Керегеде сүлей, керекмегенде сүлей. Если спрашивают, он даст совет, друг. Если спрашивают, он даст совет. Если не спрашивают, а просто делишься своими впечатлениями, он просто слушает тебя и радуется вместе с тобой. Вот это вот друг, я думаю. Ну и мен мында, конечно, зарядить могу хазір. Ну, не будем енді. Сіз огонь, молодцы. Зур етіп рахмет, ерақ болсам да келіп жетті. Түгілме, шешме, жырларығыз қадірлерім, Риму пишет. Очень супер, пожалуйста, для моей супруги и для детей. Я не дома. Во время изоляции спойте вашу самую любимую песню, дегендер. Хазір гармон olan мен қолыма. Бетально завершаем. Завершаем, наверное, Дуслар. Последняя песня. Golden Show тут нам писали. Специально для вашей супруги, для ваших детей. Домой к вам летит наш музыкальный подарок. И, конечно же, всем нашим зрителям. Дуслар, тамамлайбыз. Шуның белән озақтан жер бәйрәмнәрегез матур булсын, күңелле үтсен, бәхетле булыгыз, таза исән булыгыз. Без сезне яратабыз. Безнең белән булганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә, кадерле дусларыбыз. Гармон ышын йөрүтәләр мине бөтен кешегә. Гармонның тыны барда чыкмас иде бу көйгә. Гармон алар мин кулыма, гармонсыз яши алмыйм. Күңелем тулы хисләр белән җыр
Jırmınsız yaşayalım. Garmon alar min koluna, garmonsuz yaşayalım. Güngelim tulla hisleri bilen, jırmınsız yaşayalım. Garmonumda tüzümü gibi muğlana da muğlana yüreğimden şıkkan jırlar. Garmonumdan ağlar, garmonumdan ağlar. Garmon ağlar min kulağıma, garmonsuz yaşayalım. Gönlüm tulla hisleri bilen, jırmınsız yaşayalım. Jırmınsız yaşayalım. Dertlim aklım mumla gider, tuvup tıra canımda, tuvup tıra canımda. Garmon alam min koluma, garmonsuz yaşayalım. Gönlüm tuğla hisleri bilen, jırmınsız yaşayalım. Garmon alam min koluma, garmonsuz yaşayalım. Gönlüm tuğla hisleri bilen, jırmınsız yaşayalım. Jırmınsız yaşayalım. Jırmınsız yaşayalım. Вот, рахмет сізге. Так, тут атмосфера сен янымда болмағаш деген жырласам бек шат болар едім. Рахмет бізді шатландырғаныңыз үшін. Давай следующий эфир обязательно, надеюсь, запомнили все песни. Орыс алтауны просили. Сен янымда Очень много болмағаш, сен янымда болмағаш. İkincisini Allah Обязательно. берсін. Алла берса, датасын айтырбыз, яғни достар, анонсларын қарап барығыз. Бір 2-3 күн олда хабар етеміз біз. Обязательно ждем вас на следующем эфире, хорошо? У-ху-ху! Тут как много всего. Так, тағын күтіп қалабыз. Я вас люблю, спасибо. Бик зор рахмет, молодцы девочки. Рахмет зор етіп бик көңілі бейрем бұля кеттіңіз. Біз де сізні яратабыз. Рахмет зор етіп оңышлар. Я вас тоже люблю. Рахмет. Концерт бигрек шап, только ez дегендер. Какой ezинен, я уже 2 сағат тут 2 сағат бит, 3-ші сағат кетіп бара. Сізге зор оңышлар, мен сізні яратам. Молодцы, Рахмет, рахмет. До скорой встречи дегендер. Келесі ұшырашқанға теклім достар, сау болыңыз. Біз де сізні күтіп қалабыз. Тағын сізні күтіп қалабыз дегендер. Біз де күтіп қалабыз. Рахмет, қадірлі достарыбыз. Заллар тутырып келгеніңіз үшін зор рахметлебіз. Бүгін бейрем битінді кішілер ғайлелер білен, наверное, олға қойталардар, может. Біздің білен отырасыз, рахатләніп егін достар. Біздің концертқа келгенлер. Очень приятно, достар. Рахмет бек. Рахмет сізге. Бек кішілер болды. До встречи. Екінші концертізіні төзімсізлік білен күтіп қалабыз. Творческих успехов вам. Бір қошақ шешкелер сізге. Зор рахмет сізге. Поймали ваш қошақ шешкелер. Зор рахмет. Рахмет зор етіп, достар. Ну что, давайте до следующего эфира. Тоже күтіп қалабыз сізіне, шулай в таком же составе также анонсы отправляйте своим друзьям. Нам очень приятно, что из эфира в эфир есть знакомые фамилии, знакомые имена. Я не всех читаю, конечно, не все вы те люди, которые из эфира в эфир имя постоянно переходят. Нам это очень приятно, конечно. И новые лица появляются. Зура Ахмет сізге, что вы неравнодушны к творчеству мамы, к нашему творчеству. Спасибо вам большое. Тазайсам болығыз. Шырышқанға теклем. Сау болығыз. Мы эфир заканчиваем.